Карындашлар, бүтін православие дөньясында май чабу атнасы гөрләй. Һәм без җырчы Җәкәү җырты кызлары бүген үзебезнең коймак пешерү серләре белән бүлешергә булды. Коймак май чабу атнасының йола ризыгы булып санала. Һәм һәрбер хуҗа бикәнең коймак пешерү серләре үзенеке булган һәм алар аны беркайчан да беркемгә дә әйтмәгәннәр. Кемнәрдер аны төнлә белән, мәсәлән, синең ишеткәнең бар идеме, Ирина? Төнлә белән ай яктысында чыгып, карны алып, шул карны иретеп, коймакның ынын кар суыннан изгәннәр. Кемнәрдер менә ай яктысында алса, кемнәрдер йолдызлар чыкканын көткәннәр, йолдызлар чыккачтын чишмәгә барып су ала торган булганнар, шул судан изелгән. Һәм бу коймакның беренче башның дип әйтик, рецепты хәтта идәге кешеләргә дә әйтелмәгән. Ул бик шундый яшерен сер булып торган. Хәзер инде безнең интернет заманы, хәзер инде бу серләр шишелде. Һәр кем коймак пешерергә тели икән, үзе белмәсә ничек пешерергә икәнен интернетка керә дә, видеосын да карый ала, рецептын да күрә ала. Һәм менә шул максаттан без дә бүген үзебезнең рецептлар белән бүлешергә булдык. Ирина, син нинди коймак пешерәсең? Бүген мин һәр вакытта да уңышлы килеп чыга торган юка коймак рецептын тәкъдим итәм. Андый коймак бармы? Бар. Һәр вакытта да килеп чыга Һәр торган. вакытта да. Беренче коймак төерле була диләр бит. Ишеткәнең бар идеме, аның башка төрле версиясе да бар. Ул русчадан тәрҗемә ителгән мәкаль. Первый блин комом. Ләкин аның шундый тагын бер тарихы бар. Имештер ул комом түгел, басымы дөрес куелмаган, камам булырга тиеш. Первый блин камам. Славяннар тарихында ком имештер ул аю булган. Аю ул тотемный хайван, аны изгеләштереп тә караганнар бит инде, әйме, һәм менә бу яз көне, май чабу вакыты, шул аюларның уянган вакытына туры килә. Беренче коймакны пешереп алар аюларга урманга илтеп куя торган булганнар. Менә шундый версия да бар. Бу версияның дөресме, дөрес түгелме икәнен без әлбәттә теге тәгаенләп сезгә әйтә алмыйбыз, ләкин бик кызык версия. Һәм без озакка сузмый гына коймак әзерләү процессына да күчәбез. Ирина инде безнең һәр вакытта да килеп чыга торган коймак рецептын тәкъдим итсә, мин бүген Америкача әйтеп коймак пешереп карарга булдым. Заманасы шундый, интернетны ачып, төрле рецептларны алып пешереп карарга мөмкин. Тотынабызмы эшкә? Тотынабыз. Әйдә. Безнең Америка коймагын пешерер өчен йомырка кирәк булачак. Әйдәгез, нәрсә кирәк булачагын башта күрсәтеп чыгыйк. Йомырка кирәк булачак. Мин 2 порциялык итеп әзерлим. Чөнки без кунаклар көтәбез. 1 порцияга 3 йомырка һәм 2 порцияга инде 6 йомырка кирәк булачак. Un, tuz, şeker кымы, ванилин, разрыхлитель, камыр купшаклагыч, сөт, безгә җылытылган сөт кирәк булачак, һәм үсемлек мае. Шулай безгә миксер кирәк булачак, чөнки без йомыркаларны агыннан сарысын аерабыз. Так, без менә монда агын алып калабыз йомырканың. Бу төр коймакның үзенчәлеге шунда, монда камырның булды инде. Йомырканың агын күпертеп ясарга кирәк, күпертеп камырга кушарга. Шуның өчен без аны аерабыз. Мин иң беренче булып кефир әзерләп куям. 3 стакан кефир кирәк булачак безгә. Так, 4-не салдым. 6 йомырканы менә шулай агыннан сарысын аерабыз да. Йомырканың агына бераз tuz салып, миксер ярдәмендә аны күпертәбез, бизе ясабыз. Бизенең шундый бер үзенчәлеге бар. Әзерме юкмы икәнен белер өчен табакны әйләндереп карарга кирәк. Ул төшмәскә тиеш. Безнеке әле төшә, димәк, дәвам итәбез. Менә инде ул безнең төшми, димәк, бизе әзер. Аны алып куябыз да. Безнең йомырканың сарынысына күчәбез. Аны әз генә взбиваем.
Тугылыйбыз. Мен менә былгаткыч таягымны онытып калдырганмын, шуңа күрә миксерны гына алдым. Һәм менә шушыңа салабыз 2 Һәм менә шуңа салабыз 2 порция булгач 2 аш кашыгы шулай туз. Ой. Шикәр кымы. Писек салабыз 2 аш кашыгы. 2 бал кашыгы туз салабыз. Ни түгел, с горочкой түгел. Менә шулайрак итеп 2 аш кашыгы, ой 2 чәй кашыгы туз салабыз. Шуны тугылыйбыз. Шунда без салабыз 1 порцияга кирәк 1 чәй кашыгы разрыхлитель, 2 порция булгач мин салам инде 2 чәй кашыгы разрыхлитель. 1 пакетикны салып бетерәм. Шуңа салабыз ванилин. Ванилин 2 порцияга 2 пакетик ванилин салам. Шуны салып яңадан тугылыйбыз. Тугылыйбыз да, шуңа жылынган сөт салабыз. Сөтне 1 стакан салырга кирәк 1 порцияга, 2 порцияга 2 стакан салабыз. Мин бераз гына күбрәк салам. Рецепт буенча 2 стакан сөт кирәк була 2 порцияга. Моны тагын әз генә миксер белән әйләндереп алабыз. Һәм он сала башлыйбыз. Онны мин чама белән генә салам. Кемгә ничек ошый, безнең нәтиҗәдә каймак кебек консистенциядагы камыр килеп чыгарга тиеш. Менә минем 2 порцияга 250 грамм он әле җитмәде. Өстәп салабыз да. Мин сода табып килдем. Сен үз эшең белән мәшгуль. Нәрсә дип әйтәләр әле? Һәркем үз эшендә. Галидә үз эшендә, Валидә үз эшендә. Ирина да үз эшендә, Сөмбелә дә үз эшендә. Безгә 1 чәй кашыгы сода кирәк булачак. Һәм без аны 1 стакан кайнаган кипяток белән добавлять итәбез. Кушылсын ахырдан әйме? Бу заварной килеп чыга синең? Именно кипяток кирәк. Кайнап торган су белән. Минем камырым миңа кирәкле консистенциядан бераз гына куйрак булды. Шуңа күрә минем бераз сөтем калган иде. Мин аны салып үземә кирәк консистенцияны ясыйм. Булай итеп 2 порциялык ясаганым юк иде. Әле килеп чыгармы белмим. Куркыта. Синең шулай күп кеше пешергәнең бармы, Ирина? Юк. Тагын моны миксерны кушып бераз әйләндереп алдым. Нигә мин миксер кулланам? Чөнки панкейк пешергәндә иң мөһиме аның анда күбрәк һава кертергә. Пышный булсын өчен, күпереп торсын өчен. Тузлары, писүкләре җитте микән, балы җитте микән, шуны мин әкрен генә бу содалы суны кефир янына өстәп салдым һәм әйбәтләп болгатам. Һәм монда шундый реакция бара. Бик күп шундый бәләкәй генә пузырьклар чыкты. Тошып чыкмыймы ул? Юк, күтәрелә. Монда башта кирәкми, чүпрәдә кирәкми, бер нәрсә кирәкми, үзеннән үзе күтәрелә. Һәм без менә бу алдан күпертеп куйган бизене, йомырканың агын инде кушабыз хәзер камырга. Салабыз. Шушы массаны, шушы булытны, һава массасы камырга кушабыз.
Һәм шуны җайлап кына камыр белән болгатабыз. Син булгаткан арада мин үземнең камырыма берәмләп күкәй салам. Ничә йомырка кирәк синең? 3 күкәй. Бездә күкәй диләр, сездә йомырка диләр. Төрлечә әйтәләр. Коймакны да төрле җирдә төрлечә дип әйтәләр. Әйе. Коймак, оладьи диләр, белен диләр, әйме? Тәбикмәк диләр. Тәбикмәк, Ә бу Америка коймагы түгел, минем Америка тәбикмәге килеп чыга инде. Калын булгач. Мин әйдә мондарак кушыйм. Минем инде камырым әзер дияргә була. Ирина, син алып барырга чык та үзеңнең процесс турында сөйлә. Мин менә хәзер үземнең камырыма 3 күкәй салдым. Хәзер миңа 3 калак, бу калакны алып торсам. Исемлек мае өстәргә кирәк. Ой, сине тоже шундый воздушный не килеп чыга монда. Мин күрсәтеп алыйм. Менә бизәне кушкачтан соң шундый монда камыр килеп чыкты. Ә мин хәзер самый главный ингредиент он кушам. Беләсеңме, нигә аны сите аша? Һава белән байтыр өчендер инде әлеге дә баягы. Әйе. Коймак күпереп пешсен өчен, юка коймак очрагында инде шундый миле булсын өчен, шелтәрле коймак Әйе. булсын өчен камырында һава булу бик мөһим. Сиңа мондый миксер кирәкмиме? Юк, мин мындай белән өйрәнгән. Ярар, алайса хәзер. Минем камырым әзер булды. Мин аны 5 минут кына ял иттерәм дә пешерә башлыйм. Ирина, сәхнә Сәхнә миңа. синеке. Әйе, миңа хәзер блендер кирәк булачак. Башта әкрен генә болгатабыз. Нишләп әкрен? Чтобы менә күпергән пузырьклар, алар луп титәргә тиеш түгел. Башта менә әкрен генә бутыйбыз. Яннары инде иң беренче скоростьта әзрәк булгатканнан соң бер ярты кашык туз һәм 2 кашык шикәр. Минеке сыйгырак килеп чыкты, була мин тагын әзрәк он өстенә. Менә шулай итеп төерләре калмаска тиеш. Булды, минем камыр әзер. Менә инде безнең камырларыбыз әзер. Безнең 2 рецепт буенча да коймак майда пешми, майда кыздырылмый. Шуңа күрә без менә шулай салфеткага әз генә үсемлек мае сеңдерәбез дә, табаны сиртеп кенә алабыз, анда шундый слой барлыкка килсен өчен. Шундый бер юка гына май элпәсе барлыкка килсен, беренче коймак янмасын өчен генә без аны менә шундый янмый торган покрытиелы табада пешерәбез. Һәм көтәбез. Менә шундыйрак безнең коймаклар килеп чыга. Ә мин хәзер килгәнә һәм табаны Иринага тапшырам. Аның һәр вакытта да килеп чыга торган коймакларын ничек пешергәнне дә сез карагыз әле. Хәзер инде
Минем пişirege. Ne bizning testoning xamirning konsistensiyasi mana bulayroq bo'lirga tiysh, u jiddiy testo bo'lirga tiysh. Ham biraz olavizda tabanın ortasından sola başlayız. Ekrengine bulay tabanı kıyıgaytı. Hamurunu tabağı üstünden распределять ederiz. Manda endi shunday ko'p o'zirik var шығар. Shunday motor bo'lar. Biz bu tabanın joyini chiqdik bo'lay 140 gradusda pishiramiz. Mana hozir ekrengini qarayman. Eğlendiririz de tutturarız. İde pişirgende benim doğallarım hem irim bu kıymaklarını aşap baralar. Pişkenin kütüp güne turalar. Benim de ezrek stopçka bolsun, benim de kütüp turarız. Birge şey içeriz deyip bir oşlanam. Alar bunun isine düze olmaylar. Hem bilen hoşa bitire bağlar. Ezrek barıyız, kızgan mı oldu mu? Bizning Sümbüle bilen duymaklarının isleri şunday temde taraldı. Barıyız. Şimdi motor buna kızarga tiyiş. Bulay alıp koyarız. Ne Людмила Даниловна келді мында. Ең бірінші құймақны Людмила Даниловнаға. Bu енді Бау, бирек мотор болған, прямо құяшынан өзі кідік. Ие бір сетіп қарайбыз. бір сетіп қарағыз. Ие бір сетіп қарайбыз. Ең бірінші құймақлар білен. Өлгендерді еске түшіріп. Kuramına çıkıp pişireriz. Leylek. Bunaklarını koymak, kumak bilen suyunu sizdeki Mayude dağın jide. Ay caney, mayude dağın jide. Ay caney, mayude dağın jide. Arılarımızsız karındaşlar, hayırlı gündüzler. Bugün bizde beyramken, oynap kömür aşam diye birge kildik arkan. Ey dostlarım kile geldi. Kömür aşı günü biz, kaşın şamatı itep pişirliyiz da. Biyimiz. Sandığa şemiyken sengene Şider kızlar gidersin Abbağım ayıdırım Şider kızlar gidersin Canımı dilemeden nerede bulsan bir hali dersin Abbağım ayıdırım bulsan bir hali dersin Жеке жұртына да май шабу келіп жетті. Ура! Бірге шақлары, бірге шақлары, бірге шақлары, біргіне. Бірге шақлары, бірге шақлары, бірге шақлары, біргіне.
Birge şaklar gülü birgine, kadrini bilimi bizgine. Birge şaklar gülü birgine, kadrini bilimi bizgine. Elekine atama diye gene kıyarlar. Burnumda artık şime kıyar. Ey şine gülüp kuyarlar. Ben şilak gelip koyarlar. Ağam yaptık kızlarında İslam'a erdiler. Bir kulağında ey dakika beraber cürüdüler. Eyvah dönüyorum eyvah. Tamam tamam çıkın. Kızlar özürkiler var arasında yok. Dönüyor şu ozları. Eleki aftama bitti yaganlar piyola. Üzümünün bilen yerisiyle sürgü yola. Emekli ablama işe gelmek bu yola. Boşlu kızlar bilen barışsa gidin uşağa. Bizning ayni yaşağında bir yigen, hazırında bir yalmay parçık yigen. Minisiye,